Тотардан урыслар туа. Борынгыдан килгән йолаларны, әгәр соклап кала белсәгез, сөйләшегез әле саф тотарча. Әгәр тотар буласы булсагыз, тотар буласы тотарча белми, шуна әрни йөрәкләрем. Өйрәтмәгән ата-ананың бирсә иде кирәкләрен. Хойран минем тотар телем, туган телем, тәмле телем, монулы телем, тере телем. Чит телләрне дә өйрәним, үз телемне яхшы белим. Ягымлы да һәм серле дә син минем туган телем. Мәңге яшә, онытылма, мин сиңа шуны телим. Әй балалар, урыска әйләнеп, нәселебезне корытман. Урыс телен өйрәнеп, тотарчаны онытман. Ата-бабадан калган туган тел ул, тотар тел. Башка телләрне дә өйрән, үз теленне яхшы бел.